Madiyar efendi, siz менә bugün indi şuşu Şallı şehir muzeyine bir küp icad işlerinizde bulag etəsiz. Onun sebebi neydi? Менә indi гадигә әйтеп әйткәндә, аны сакларга урын юкмы? Инде яки инде варислар юкмы калдырырга ни сәбәпле буlag etəsiz? Варислар бар, инде аны сакларга урыны бар. Сеской бар аны сакларга, ләкин мин күптән үземә бер шундый куйганым бер нәрсә дип әйтергә. Мин әйтәм, менә шушы шәһәрдә мин художник булып, рәссам булып киттем. Зур рәссамга үрелдем. Халык рәссамына катнашып киттем. Чөнки үз шәһәрем бик яратам, Бутшал шәһәрен. 40 елга якын бу шәһәрдә, 39 ел уже рәссам мәктәбендә укытам. Шушында рәссам булдым, шушы шәһәр мине күтәрде. Шундый зур биекләргә, шуңа күрә мин 40-65 яшь менән миңа тулгач, кеше бит инде бер үзенә бер ни куя, максат куя. Менә шуның максатым шушы 50 яшьне үзебезнең шәһәргә бүләк итәргә булды. Үзебезнең картина галереясына төрле стильдәге эшләрне бирәм аларга, төрле чордагы эшләнгән эшләрне, төрле сюжетлар, темалар, тарихи темалар бик күп, натюрмортлар, портретлар, инде халык образлары. Менә сезнең эшләрегез арасында инде шушы татар дөньясына, татар кешеләренә кагылышлары да байтак. Менә шушы сюжетларны, шушы рәсемнәрне кайлардан табасыз? Сюжетлар инде алар беренчедән мин бик күп хатын-кыз образлары ясыйм. Чөнки мин авылда үскән кеше, менә үзебезнең татар хатын-кызларына, аналарга, биләргә башланган эшләр бик күп. Алар бик чиста, пак, шундый безнең бик күп бирделәр мине менә бала чакта үскәндә тормышта алар бик күп ни бирделәр, күзне ачтылар менә тормышка карата. Шуңа күрә гел алар турында ясадым. Аннары бик яратам. Аннары инде тарихи үзебезнең темалар. Алар бик әле ачылмаган дип әйтергә була. Күбесе ачылмаган. Без инде рәссамнар, син татар рәссам икән, үзеңнең тарихын күрсәтергә тиеш. Мин уйлыйм. Шуңа күрә үзең болгар чорын күрсәткән рәссамнар анда, хуннар чорын күрсәткән безнең төрки халык, төркиләр инде яшәгән вакытларына, полководецларның образлары мәлеккәгә. Гомумән, Сөембикә образлары, Казан тарихына башланган эшләр бик күп. Менә сезгә инде шушы иҗат җимешләрегез белән чит илләрдә булырга туры килдеме? Менә шушы рәсемнәрегезне сатып алырга теләүчеләр булдымы? Чит илләрдә дөресен әйткәндә, минем эшләрне күбрәк чит кешеләр сатып ала. Бик күп илләрдә, менә Төркиядә булдык 2 мәртәбә, Истанбулда, Анкарада булдык, күргәзмәләр ясадык. Татар рухын күрсәткән кешеләр алып барып, бик шат булар, эшләрне сатып алдылар. Икешне анда культурага башланган Истанбулның культурасы, мәдәният культурасы сатып алды. Аннан соң Казахстанда булдык, анда Тукайга башланган эшләр алып Тукай парк-тарихы сатып алдылар. Тоже аларның музейлары бар икән, Уральск шәһәрендә булды. Аннары төрле республикаларда булдык эшләрне. Бик шаталар безнең менә безнең инде шундый атала эшләр әзрәк этнический авангард дип атыйлар. Теге әзрәк современный ярак дип әйтәм инде шулай эшләнгән. Теге безнең ничектер татар телемнәренә, сигүләренә башлап шуңа шатып эшләнгән эшләр, күбесе эшләр. Именно күбрәк татарча дип эшләргә тырышабыз инде. Менә шушы инде сез татар тормышын шушы рәсемнәрдә калдырырга теләдегез. Шуңа күрә инде бүләк итәм менә бу эшләрне. Безнең икенче буыннарга калсын дип. Флора ханым, менә инде билгеле булганча, Мадияр абый сезнең шәһәр күргәзмәсенә инде шушы 50 рәсемен бүләк итте. Менә шушы рәсемнәргә бәя бирсәгез иде. Әйе, бүген шәһәребездә шундый матур зур бәйрәм. Халкыбызның танылган рәссамы, халыкның яраткан рәссамы Мадияр Шарипович Хәзиев бүген безгә чыннан да үзенең искиткеч матур, дәрәҗәле 50 эшен бүләк итеп бирде. Ул инде билгеле шәһәребезнең тарихына языла торган бер бит. Бу вакыйга башка рәссамнар эшендә бик матур бер вакыйга дип уйлыйм инде мин. Аның әсәрләрендә халкыбызның тормышы, аның тарихы, аның узган елы да, бүгенгесе дә, киләчәге дә тасвирлана. Аның төсләре шундый, кайсы берләре аның бик тыныч кына,
хәтерләрне яңарта торган, үзеңнең бала чагыңны хәтерләтә торган су буйлары белән